Исәнмесез? Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисенең беренче урынбасары Ринат Вәлиуллин Кырымга барып кайтты. Ул анда Казан татарларының Идел Урал оешмасының юбилеенда катнашты һәм әлбәттә Кырым. Бөтен дөнья хәзер Украинага карый, Кырым Украина территориясендә. Шуңа күрә милләттәшләребезнең ничек яшәве турында да, Кырым турында да һәм Украина турында да өр-яңа кызыклы һәм туры ихлас мәгълүматларны аласы килә, фикерләрне. Исәнмесез? Исәнмез. Рәҗәр әфәнде, чыннан да менә шушы студияга чакыруыгызга зур рәхмәт. Һәм гомумән менә ул безнең конгресс кырында дөнья студиясының эшли башлавы безнең эшчәнлекне үзенә күрә бер яңа этапка күтәрде. Без аны барыбыз да аңлыйбыз һәм үзебезгә килгән инде шалтыратулар, безгә әйтүләр буенча да үзебезнең дөрес юнәлеш буенча барабыз иншалла. Инде сез әйткән чара буенча чыннан да Украинада менә шушындай зур гына бер мероприятие булып узды. Ул 20 еллык юбилейларын үткәрделәр. Идел Урал оешмасы Симферополь шәһәрендә оешкан. Гомумән безнең Кырымда яшәгән милләттәшләребез Идел татар ассоциациясенә берләшәләр. Һәм гомумән алар анда үзләренең исемнәрен куйганнар Казан, Сибир, Урал татарларының Идел ассоциациясе дигән исемне. Чөнки ни генә әйтсәк тә Украинада яшәгән бүтән милләт вәкилләре татарлар дигәч безнең Идел буе татарларын һәм дә Кырым татарларын бер милләт буларак карыйлар. Һәм гомумән менә ул бергә карау дигән әйбер, хәтта 41 елның 18 майында булган Кырым татарларын күчерү этабында да анда безнең Идел буе татарлары да шактый күп эләккәннәр. Һәм менә андагы әйткән тарихчылар буенча кайдыр 7000 безнең татарыбыз шулай ук Урта Азиягә ул дәвердә күчерелгән һәм аларның шактылары шунда вафат та булганнар. Һәм шуңа күрә менә шушы безнең андагы милләттәшләребез үзләрен саклап калу һәм дә шушы ассимиляциядән качу өчен оешмаларын берлеккә китереп, шушы юнәлештә эшне алып баралар. Гомумән татар милли хәрәкәте Украинада ул инде 90 еллардан соң бөтен регионнардагы кебек бер ракурс буенча башланып китә. Иң беренче чиратта безнең 93 елда оеша үзебезнең Илдәш дигән оешма Киев шәһәрендә, ул беренче татар оешмасы буларак эшләп китә. Һәм инде шушыннан соң безнең Туган тел оешмасы 2004 елда оеша. Һәм дә гомумән менә шушы дәвердә безнең гомумән анда яшәгән татарлар өчен бик истәлекле бер вакыйга белән хәтергә кирип калды. Һәм аны безнең анда яшәүче милләттәшләребез зур горурлык белән әйтәләр, Татарстан безне бер кайчан ташламады, бер кайчан безгә һаман һәрдаим безгә ярдәм итеп килде дип. Һәм аның ачык мисалы Киевның нәкъ уртасында шушы Туган тел оешмасына 3 этажлы особнякны татар үзәгенә безнең Татнефть акчасына Татарстан хөкүмәте бүләк биреп тизеп бирде. Ул монда яшәгән татарлар өчен үзенә күрә зур бер стимул булды алга таба эшләп китү өчен. Һәм хәзерге вакытта ул үзәк тирәсендә берләшү бара. Менә Идел, Урал, Сибир дип, мин башта Казан дип кызыгыч дип әйткән идем. Аны кемдер уйларга мөмкин, Россия татарлары дип уйларга мөмкин. Әлбәттә татарлар Кырымда туган илендә, кардәшләр кочагында. Ләкин Идел, Урал һәм Сибир Европа өлеше Россиянең ул үзенчәлекле төбәк һәм безнең телебез, мәдәниятебез үзенчәрәк бит, бит. Һәм башка Кырым татарларының үз традицияләре бар. Рухи, мәсләк ягыннан уртаклык булса да. Инде бу Идел, Урал, Сибир татарларының 20 еллык тормышының төп нәтиҗәсе уңаймы, исәнме алар, аерылалармы, эрбетмиләрме, украинлашмыймы, урыслашмыймы, кырымлашмыймы? Чыннан да менә бу сорау бик урынлы һәм бик кирәкле сорау. Менә без тарихи яктан караганда ике ханлык 52 елга кадәр 1552 елга хәтле тарихны караганда да ике ханлык арасындагы тыгыз элемтәләрне карасак, Алтын Урда чорына кирип карасак, гомумән уртак тел, уртак мәдәният, уртак бәйләнешләр, гомумән бер халык ракурсында яшәгән уртак милләт. Аннан соң инде китә бүленеш, һәм дә тел ягыннан инде Кырым татарларының күбрәк, Төркиянең юнәлешләре күбрәк булып, һәм дә тел буенча да аларда хәзерге вакытта шундый юнәлеш. Әмма ләкин әле без хәтта 17 гасырның азагында, шул ук 18 гасырда беләбез, хәтта 19 гасырның яртыларына хәтле шушында Кырым татарлары һәм дә безнең шушы Идел буе татарларының телләренең уртак тел булуларын. Аның бик ачык мисалы булып тора Исмәгыйль Гаскәспринский тарафыннан чыгарылган тәрҗемә газетасы. 35 ел дәвамында чыгарылган газета һәм тагын менә мин шушында алга табагына китеп әйтәсем килә. Исмәгыйль Гаскәспринскийның хатыны була Зәхрә ханым, Акчурина. Ул Сембер фабрикантының кызы һәм аны бик күп җирләрдә әйтмиләр дә, әмма ләкин ул тарихи испатланган факт. Шушы Зәхрә ханым үзенең бер туган эш абыйсы һәм дә әтисенең ярдәме белән тәрҗемәт газетасын тулаем үз хисапларына чыгаралар. Билгеле, аны чыгаручы Йосыф Акчуралар һәм дә бүтәннәрнең
тырышлыклары була һәм дә алар анда бастыралар. Әмма ләкин Исмәгыйль Гаспринский баш редактор була, әмма ләкин Зәһрә ханым тип иганәче, ягъни матбагачы, бастыручы булып тора. Шуңа күрә бүгенге көндә монда яшәгән безнең татарларыбыз үзләрен бик яхшы дип хис итәләр. Чыннан да безнең анда кичле бизнесменнарыбыз да бар икән. Үзенә күрә аларның үз юнәлешләре бар һәм шуны әйтергә кирәк, аларның һәрбер хәзерге Украинада барган вазгыять буенча үз фикерләре, үз юнәлешләре һәм дә алар шуны тулаем яшермичә әйтә дә алар. Илмир Насихович безнең әйтик шушындагы оешманың җитәкчесе, официаль, ул анда үзенең корпорациясе бар. Ул үз дәверендә подполковник дәрәҗәсендә отставкага чыккан кеше. Тумышы белән алар Сәмәркандта туганнар, чөнки депортацияга эләккән аның туганнары да һәм дә алар гомумән ул шунда туган. Әмма ләкин хәзерге вакытта аның әти-әнисе яшьләр Казанда, шулай ук аның абыйсы да монда Казанда яшәгән. Бер улы хәзерге вакытта Кырым Республикасында вице-премьер дәрәҗәсендә Рөстәм Эльмирович. Без аның белән шулай күрештек, очраштык, сөйләштек һәм аның да сәясәтен, шушы сәяси вазгыятькә карата фикерләрен белештек. Һәм инде әйтергә кирәктер, менә алар үзләренең шушы җирлектә яшәгәннәрен һәм шушы җирлектә тарихи яшәгәнлекләрен белеп яшиләр. Без монда килгән халык түгел, без монда инде тарихи яшәгән халык һәм без үз җиребездә, үз халкыбыз белән бергә яшибез дигән. Рөстәм Эльмир ул ничек фамилиясе? Тимергалиев. Тимергалиев. Шулай итеп, без инде Татар конгрессы башкарма комитеты рәисенең беренче урынбасары Ринат Валиуллинның хәзерге телгә тәрҗемә итмәгән вакытта Себер ханлыгы, Казан ханлыгы, туганнарыбызның һәм Кырым ханлыгында яшәгән кардәшләребезнең ничек яшәгәнен 20 еллык юбилейны билгеләгән вакытта тагы бер мәсьәлә килеп чыга бит. Хәзер Кырымның баш каласы, мәркәзе Кырым карап торган дәүләт үзәге Киевтә, Киев шәһәре. Әле минең Кырым татарларының аның теге Төркиягә бигрәк тә аерым мөнәсәбәт мәдәният ягыннан да бар. Кыйблалар да әзрәк үзгәреп тора дигәндәй. Сәяси карашлар да төрлечә бит, язмыш та төрлечә. Беләбез, Кырым татарлары бу депортациядан кайтканда бик авырлык белән бергәләр һәм Украина дәүләте белән мөнәсәбәтләре гади түгел, төрле чаклары булды. Менә хәзер шушы кризис, шундый ниндидер ихтилал, ниндидер күтәрелеш, шундый бәрелеш вакытында Кырымда сизелдеме менә шушы киеренкелек? Украина дәүләтендәге сәяси һәм парламент маңында хөкүмәт кризисы. Мин булган дәвердә менә без январның анда 2-ндә булдык, 25 көнне безнең чаралар уздылар. Монда Рифат Чубаров, Кырым татарларының милли мәҗлес рәисе, шушында тулаем Киевтан махсус шушы чарага кайтты. Мин мондагы татарларга хөрмәт изеннән кайттым, әмма ләкин мин хәзер тагын китәчәкмен Киевка диде. Һәм шуның белән бергә менә ул Рифат Чубаров әле бу урында күптән түгел генә эшли. Аңа хәтле эшләгән безнең Мустафа әфәнденең гаилә хәлләре аркасында ул бу урыннан үзе китәргә мәҗбүр булды. Әмма ләкин Чубаров белән сөйләшкәндә бер нәрсә аңлашыла. Хәзерге вакытта алар Украинаның шушындый вазгыятына бик нык борчылуларын белдерәләр. Чыннан да депортациядан соң һәм дә депортацияга эләккән Кырым татарларының күчеп кайту процессы бик авырлык белән барды. 90-нчы елларда без хәтерлибез, безнең хәтта Татарстаннан да үзебезнең теләкчеләр, үзебезнең җегетләребез барып анда Кырым татарларына йортлар салырга булыштылар. Һәм дә акчалар белән булышучылар күп булдылар. Һәм Чубаров үзе дә әйтә, без һәрдаим Татарстанның һәм дә татарларның безгә карата булган яхшы мөнәсәбәтләрен белеп тордык. Сезгә бик зур ихтирам белән карыйбыз. Зур рәхмәт сезгә дип ул үзе әйтә. Тимергалиев һәм аның тарафдарлары Украина хөкүмәтенә караганда нинди мөнәсәбәт ягында? Янукович ягындамы, оппозиция ягындамы? Менә Кырымда милли яктан караганда иң беренче урында сан ягыннан руслар, икенче урында украиннар, өченче урында инде Кырым татарлары китәләр. Һәм менә бу үзенең бик зур ролен башкара, чөнки хәзерге вакытта Евромайданда кайсы регионнар булганлыгын карасагыз, анда күбрәк Украин халкы булган регионнар. Инде менә бу өлкә, монда руслар күбрәк, һәм дә гомумән монда яшәгән, менә тел буенча һәм дә гомумән шушы Кырым Республикасындагы дәүләт кибетләрдә сөйләшүләрне күргәндә, бар сөйләшү рус телендә алып барыла. Украин телендә милләтеннән булган ватандашлар белән рус милләтеннән һәм башка милләтләр арасында каршылык сизеләме? Менә мин үземә шәхсән кешеләр белән шактый аралашырга туры килде. Шушы бер 2 көн эчендә украиннар белән дә аралаштым, анда яшәгән руслар белән дә аралаштым һәм чыннан да аларның барысының да бик яхшы мөнәсәбәт хәзерге вакытта Россиягә карата.
Алар әйтәләр, хәзерге безнең Киевта барган вазгыять ул акча тарафыннан, кемнәрдә тарафыннан махсус оештырылган провокация. Без аңа катнашырга тиеш түгелбез, һәм бу безне бик нык борчый дип әйтәләр. Һәм шуның белән бергә шушы чарада катнашкан Кырым Республикасы Радасының миңа депутатлары белән дә күрешеп сөйләшергә насыйп булды. Алар әйтәләр, без хәзерге менә шушы вазгыятьтә Кырым татарларының күтәрелүеннән һәм дә аларның бик актив эшчәнлек башлауларына куркабыз диләр. Нәкъ шушы Кырым территориясендә. Ул инде Кырымның яки тулаем бәйсезлеге турында сүз булырга мөмкин, яки бүтән ракурста булырга мөмкин. Әмма Чубаров белән сөйләшкәндә ул үзенең фикерен җиткерде. Без артык радикал яки бүтән юнәлешләргә кермәскә тырышачакбыз, без әлегә карап торачакбыз диделәр. Әмма ләкин менә 28 көннән алар үткәрделәр Акмачет шәһәрендә, Симферопольдә зур митинг, анда бүтте 3 митинг, ул да булса Россия тарафдарлары, шуннан соң инде хәзерге вакыттагы оппозиция вәкилләре һәм Кырым татарлары аерым җыен үткәрделәр. Һәм шунда Чубаров үзенең җыелышында шушында гомум үзләренең максатларын билгеләгән вакытта Украинаның бердәмлегенә, Кырымның Украина составында калуына һәм дә Украина таркалмавын таләп итәбез дигән белдерүләр. Түгел бит Кырым Украинадан аерыла дигән Кырым татарларының шундый позиция эшләр башлаган. Хәзерге вакытта андыйрак радикаль әйберләр аерылып чыгу турында юк, монда илнең бердәмлеге турында бар, әмма ләкин алар шушы автономия кысаларын һәм дә автономиянең мәнфәгатьләрен арттыру турында сүзне алып баралар. Шул ук Радада Кырым татарларының санын депутатлар тарафыннан арттыру дигән нәрсә белән баралар. Әйтгәндә хәзерге вакытта 100 депутат һәм менә мин әйтеп узган безнең шушы Идел Урал оешмасының җитәкчесе Илмир Насыйховичның улы Рөстәм ул шулай ук депутат та булып тора, ул вице-премьер һәм депутат. Һәм менә алар әйтәләр, Кырым татарлары 15% тәшкил итәргә тиешләр, менә анда депутатлар саны диләр. Һәм дә бүтән анда аларның таләпләре дә каралган. 28 көнне алар шушындай митинг белән чыктылар. Һәм мине иң сөендергәне шул, менә бүтән әйтик 9 региондагы кебек, әйтгәндә административ зданияларны вата башлау, яки милиция белән сугышу дигән нәрсәләргә алар бер дә бармадылар, һәм дә аңа барырга җыенмыйлар да. Мәгълүм булганча, бөтен дөнья татар конгрессының беренче адымнарыннан шундый сәясәт игълан ителгән, ул программада да бар. Татарлар яшәгән төбәкләрнең, дәүләтләрнең кануннарына хөрмәт һәм ничектер хакимият белән хезмәттәшлек итү. Хакимият Украинада өлешчә бүленгән. Инде безнең менә Идел Урал татарлары һәм Кырым татарлары менә киләчәктә нинди хакимият белән күбрәк эшләргә теләрләр иде. Бу шактый авыр мәсьәлә, ләкин ни генә дип әйтсәк тә, ул суверен дәүләт, Украина үзенең юлын үзе уйлап табарга тиеш, һәм дә үзенең юлын ул тулаем билгеләргә тиеш. Кызганычка каршы, менә хәзерге вакытта Киевта барган вазгыятьнең әлегә азагы ничек булачагын без белеп бетерә алмыйбыз. Әмма ләкин ни генә булса да, кан кыймыйча гына алар үзләренең юлларына барып җитә алар икән, бу безнең өчен иң отышлы юл булачак. Шуның белән бергә безнең анда яшәгән татарларыбызның, менә сүзләре минем хәтеремә кирип калды. Алар әйтәләр, без Татарстан белән горурланабыз, без Казанның үзебезнең баш калабыз икәнлеген беләбез, һәм без бар җирдә дә горурланып, үзебез татарлар дип әйтеп йөрибез дип әйтәләр. Димәк, татарлар үзләренең мәнфәгатен һәм үзләренең дусларының белән уртак тел табу ягын һәм үзләренең горурлыгын саклау һәм милли үзаңын саклау ягында яшәргә тиеш булып чыгалар. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, тагы шундый кызыклы һәм мөһим сәфәрләргә барган насыйп булсын. Амин. Рәхмәт.